галимнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, улыглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер, һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләре насип итсә иде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәъд, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә барчабызны да үзенең иксез-чиксез, санап бетергесез нигъмәтләре белән уратып алды. Кайда гына карасак та, кайда гына күз салсак та, бөтен җирдә Аллаһы Тәгаләнең безгә карата булган рәхмәтен, Аллаһының ярдәмен, Аллаһының нигъмәтләрен күрәчәкбез. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә безгә биргән нигъмәтләренең берсе ул безнең ашый торган ризыгыбыз. Ул безнең эчә торган суларыбыз. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, ашау, эчү Аллаһның зур бер рәхмәте. Һәм ни кызганыч, кайсы бер кешеләр, кайсы бер илләр ачлыкка дучар булып, ул нигъмәттән мәхрүм калалар. Ә безнең хәлебез, безнең шушы нигъмәттә булуыбыз ул безнең өчен зур бер рәхмәттер. Һәм бәлки хәтта бер ил эчендә, бер халык эчендә, бер җәмгыять эчендә элеккеге буыннар, элеккеге тукымнар, әгәр дә алар ризыкка тилмергән булсалар, бүгенге көндә ул ризык ян тирәбездә бихисап санап бетергесез. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә Коръәндә бу ризыкларны, бу нигъмәтләрне безгә тәкъдим итте, безгә бирде. Аллаһы Тәгалә әйтә: "Кулу вашрабу ва ла тусрифу". Ашагыз, эчегез, валакин исраф кылмагыз диде. Тагын бер аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кул ман харрама зинаталлаһ аллати ахраҗа ли'ибадиhi ват-таййибати минар-ризq". Әйтти, кем соң ул шундый ди? Аллаһы Тәгаләнең зиннәтләрен һәм биргән яхшы ризыкларны аның кулларына тыйган кеше дип әйтә. Кто это такой, который запрещает нам те блага, которые Аллаһ Тәгалә нам даровал? Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, ашый торган ризыкларыбыз Аллаһының рәхмәте. Һәм әгәр дә әз генә дә булса җәмәгать артка шикерсәк, 2000нче еллар, 90нчы еллар, ул вакытта шушы ашый торган хәтта хәләл ризыкка зур кытлык бар иде. Хәләл колбасасы булсынмы, хәләл тавыклары булсынмы, авылда гына булса гына бары тик. Яки берәр кеше махсус үзе чалдырып китерсә генә. Ләкин мондый киңлектә күп таралып, яныбызда юк иде җәмәгать. Һәм шуңа бүгенге көндә керәсең пятерочкага, керәсең магнитка, керәсең лентага, әлхәмдүлилләh, хәләл дип язылган, тикшерелгән ризыклары, итләре бар, ашамлыклары бар. Һәм бүгенге көндә дә Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте хәтта үзебездә дә, Казан шәһәре булсынмы, яки якын тирәниләр булсынмы, безнең бүгенге көндә хәтта кешегә ашар өчен хәләл рәвештә мөселман кешесенә шартлар тудырылган. Бүген Казан шәһәре буйлап кына ничәмә хәләл кафелар бар. Кардәшләребез әлхәмдүлилләh тырышалар, безгә зур хезмәт күрсәтәләр һәм безнең рәхәтебез булсын өчен, комфорт булсын өчен алар инде тырышалар. Һәм менә бу Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте. Әгәр дә белсәгез җәмәгать, ничәмә кеше, ничәмә мөселман Казан мөселманнарына ак шушы көнләшүләре белән карап, сездә рәхәт, сездә мусульманская инфраструктура бик киң таралган ди, бик алга киткән ди, ә бездә авыр ди. Хәтта җәмәгать, кардәшләребез берсенең сүзләрен җиткерделәр, ул еракта инде, Рәсәйдә түгел, ул әйтә, менә ди, мин хәзер шундый урында ди. Хәләл ризык юк монда ди, хәләл ит юк монда ди. Мин даже гади иткә карый, мин ди 10 бәясен түләр идем дип әйтә. Я заплатил бы в 10 раз больше ди, только хәләл ит кенә булса иде дип әйтә ди.
Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, шушы ризыкларның, ашый торган итләребезнең, пешкән ризыкларның яныбызда киң булуы, таралуы һәм безгә русча әйтмешли доступный булулары Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, бу ризыкка карый, бу эчемлекләргә карый, без Аллаһы Тәгаләнең куйган кагыйдәләрен, кануннарын үтәргә тиешбез һәм ашау, эчү әдәпләрен сакларга тиешбез. Беренчедән, әйтеп узарга кирәк мөхтәрәм җәмәгать, ашаган вакытта синең ашый торган ризыгың хәләл булырга тиеш. Ягъни, килеп чыгу ысулы, кәсеп иткән ысулы, способ приобретения этой еды, һәм ризык үзе дә алар хәләл булырга тиешләр мөхтәрәм җәмәгать. Һәм Аллаһы Тәгалә Коръәндә безгә тыелган ризыкларны әйтте. Ул ди дуңгыз ите ди, ул ди мәйет дип әйтә, ягъни үз-үзен үтергән, егылыпмы, чирләпме авырып үлгән хайванның ите ди. Ул ди, я кан дип әйтә, я бисмилла әйтмичә, Аллаһ исемен атамыйча суйдырылган ит дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, ашый торган ризыкларыбыз хәләл булырга тиешле. Ягъни Аллаһы Тәгалә рөхсәт иткән, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ярый дигән ризыклар, ашамлыклар булырга тиешле. Һәм шулай ук бу ризыкның килеп чыгышы да ул безнең өчен бик тә әһәмиятле. Урланган ризык булса, хәтта гадәти ипи буханкасы да, 1 литр сөте дә урланган икән, талап алынган икән, ул хәләл түгел. Ул асылда хәләл, ләкин аның эшләнгән ысулы ул харам. Һәм шуңа күрә авызыңа шул хәтта шул гадәти сөтне эчүең дә җәмәгать, ул сине гөнаһка китерергә мөмкин. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, мөселман кешесе ашый торган ризыгын ул хәләл рәвештә кәсеп итәргә һәм бары тик хәләл ризыктан авыз итәргә тиеш. Үзе, якыннары, туганнары, гаиләсе, балалары. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, кеше ашаганда, эчкәндә Аллаһы Тәгалә әмер иткән әдәпләрен дә үтәргә тиеш. Һәм Пәйгамбәребез безгә бу хакта хәбәр итә. Һәм шул әдәпләренең берсе ул мөхтәрәм җәмәгать, ашау алдыннан бисмилләһне әйтү. Бисмилләһ дип ашый башлау. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям янында бер вакытны бер яшь бала, Умму Сәләмәнең баласы Амр ибн Сәләмә утыра иде һәм шушы кичкенә генә бала утырып инде ризыкка үрелә. Үрелә, нителә, тегеннән алам, моннан итә әйме, һәм Пәйгамбәребез моңа әйтә: "Эй егет" дип әйтә. "Сәммилләһ, бисмилла" дип әйтә. Яныңдагы булган ризыкны аша һәм уң кулың белән аша дип әйтә Пәйгамбәребез. Уйлап карагыз, Пәйгамбәребезнең әдәбе. Яшь бала белән аңлатты, матур итеп сөйләште. "Эй егет" ди, "Я гулам, бисмилләһне әйт, уң кулың белән аша һәм яныңдагы булган ризыкны аша" дип әйтә. Ләкин җәмәгать, ни кызганыч, без күп вакытта Пәйгамбәребез әдәбеннән мәхрум. Әгәр дә яныбызда утырган кичкенә генә бала, әгәр дә кулын сузылып, әгәр дә әтисенең алдыннан ит кисәген алса, күп аталар нәрсә эшли? Шалт башларына эләктерәләр. Шулай бит? Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә Пәйгамбәребезнең әдәбе. Пәйгамбәребез аңлатты, сөйләде, һәм шулай ук тагын күп кешеләр хаталаналар. Алар уйлый, балама ди бер тапкыр әйтсәм, шул җитә дип уйлыйлар. Алай түгел. Бала кеше ул онытучан. Бала гына түгел, зур кеше дә. Бәлагатькә ирешкән зур ир кеше дә, хатын кызда алар оныталар. Аллаһы Тәгалә үзе Коръәндә бу хакта әйтә. "Фазаккир фа инна зикра танфа'ул муъминин." Исләренә төшер дип әйтә. Мөэминнәргә искә төшерү файда китерә дип әйтә. Бала кеше ул тем более оныта. Һәм шуңа күрә 1 тапкыр, 2 тапкыр, 5 тапкыр, 10 тапкыр кабатларга ялкаланырга ярамый. Һәм һәр вакыт бала хата кылган сайын, әгәр дә без аңа йодрыклар белән җикренсәк, әгәр дә без аңа һәр вакыт ләктереп турсак, ул җәмәгать безне яратып үсми. Ул безгә ачуын туплап үсәчәк, Алла сакласын. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, ризыкны ашый башлар алдыннан бисмиллаһ әйтергә кирәк. Һәм Пәйгамбәребез әйтә, һәм әгәр дә берәрегез ди ашый алдыннан, ашау алдыннан әгәр дә бисмиллаһын онытса, әйтсен бу сүзләрне дип әйтә. Бисмиллаһ фи әввалихи ва ахирих.
Бисмиллах, Аллах исеме белән башында да, ахырында да. Ягъни ашавымның, ризыгымның башында да, ахырында да дип әйтсен, дип әйтә Пәйгамбәрбез. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, тагын бер әдәп, ул да булса ашаганда һәм эчкәндә уң кулыңны куллану. Бүтән ризыгыңны, иписе булсынмы, калагы булсынмы, нинди дә булса башка яшелчәләре булсынмы, чәеңме, анда сокмы, нәрсәме, барысын да уң кулың белән тотып эчәргә кирәк без, мөхтәрәм җәмәгать. Бер вакытны Пәйгамбәрбез янында бер кеше Пәйгамбәрбез белән ашап утырганда, тегесе әйтә, Пәйгамбәрбез әйтә, уң кулың белән аша дип әйтә. Һәм тегесе тәкәбберләнеп, үз-үзен әллә кемгә куеп, булдыра алмыйм мин уң кулым белән дип әйтә. Һәм шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, "Ластатa'та" дип әйтә. Булдырыр идең, валакин ул кешене аның тәкәбберлеге тыйды дип әйтә. Һәм шунда сахабалар әйтәләр, һәм шушы сүзләрдән соң ди, бу кеше дип бер кашан да бүтән үзенең уң кулын өскә күтәрмәде дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, ни гаҗәеп, безнең халыкта бүгенге көндә уң кул белән ашау дигән әйбер ул бик күренми, бик сирәк. Уң кулы белән дә ашый, сул кулы белән дә кирип чыга, ниндидер уң кул, сул кул дигән аермалар юк җәмәгать. Бәлки ул совет тормышы тәрбиясеннән калгандыр, ике кул белән дә ашасаң да була, ике кулны куллансаң да була, диелгәннәрдер бәлки, валакин динебездә мөхтәрәм җәмәгать, иман иясе Пәйгамбәрбез кушканча уң кулы белән ашарга тиешле. Пәйгамбәрбез әйтә иде, ашагыз, эчегез уң кулыгыз белән, чөнки шайтан, иблис, ул ди сул кулы белән ашый, сул кулы белән эчә дип әйтә Пәйгамбәрбез. Һәм монда сорау туырга мөмкин. Бит бар безнең кешеләр, сулагайлар. У нас есть люди, которые по своему устройству, по своим особенностям являются левшой. Бүтән казак какканда да, сул кулы белән кага, ашаганда да, язганда да, ул кешеләргә нишләргә? Чөнки табиблар әйтәләр, мондый балаларны үзгәртергә ярамый дип әйтәләр. Чөнки баш миенә, башына, психикасына зыян килергә мөмкин дип әйтәләр. Без нәрсә дип җавап бирәбез, мөхтәрәм җәмәгать? Ашаганда уң кулы белән ашасын. Авыр булса да, шул авырлыгы өчен әҗр савабын алыр. Ләкин калган бүтән эшләрен язуы булсынмы, эшләве булсынмы, казак кагуы булсынмы, сул кул белән булса да ярый. Ләкин ашаганда Пәйгамбәрбез кушканча уң кулы белән ашарга тиешле. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, бу әдәпне якыннарыбызга, туганнарыбызга җиткерсәк иде. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ашаганда 3 бармагын куллана иде. 3 бармагы белән ашый иде һәм 3 бармагын тоткач та, ризыкны ашап бетергәч тә, бармакларында әгәр дә ризык калдыклары калган булса, ул аны ялап ала иде. Һәм Пәйгамбәрбез безгә әйтте, сез ди белмисез ди, ризыгыгызның бәрәкәте кайсы өлешендә булыр ди. Бәлки ашаганнан соң бармагыңа ябышканмы, тәлинкә кырыена төшкәнме, яки башка бер өлешеме, шунда бәрәкәте булып, шул ризыкның бәрәкәтеннән мәхрум калырга мөмкинсең. Һәм шуңа күрә шул ниләрне, ризык калдыкларын калдырмагыз дип әйтә, һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзе дә бармакларын ялап ала иде. Шуңа күрә кулы белән ашыймы, яки калак тотып, чәнечке тотып ашыймы, мөһим түгел җәмәгать. Ансы ничек үзенә яхшы, ничек үзенә җиңел, валакин уң кулы белән һәм 3 бармагын кулланса хәерле булыр диелә. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, ризык ашау әдәпләреннән җыелып ашау. Бер үзең ашамау. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, "Иҗтами'у аля туамикум." Ризыгыгызга, ашарыгызга җыелыгыз, бергә ашагыз дип әйтә. Һәм Аллаһ Тәгаләне искә алыгыз ди, сезгә бәрәкәт булыр шул җыелуыгызда дип әйтә. Һәм менә җәмәгать, ни кызганыч, шулай ук менә кайсы бер кешеләр ул хатыны белән бергә утырып ашамый. Ул балалар белән бергә утырып ашамый. Мин түзә алмыйм дип әйтә. Алар мине ачу китерәләр фәлән, төгән, ул үзе тынычлап ашый. Һәм бигрәк тә ул яшьтәге бабайларда шулай сизелә, шулай бит. Инде ашаганда тынычлап үзе ашап китә, аннан соң килә хатыны, балалары, бәлки оныклары да бәлкем, әйме? Бу җәмәгать әлбәттә яхшы күренеш түгел. Чөнки Пәйгамбәрбез җыелыгыз дип әйтә. Беренчедән, җыелганда синең күңелең йомшара башлый. Кеше сөя башлыйсың. Кем генә кеше белән утырырга теләми, кеше сөймәс булган кеше. Эчендә коралык, начарлык,
яки үзенең характеры авыр булган кеше генә ул җыелырга яратмый. Ул бергә утырырга яратмый. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, кеше белән бергә җыелып утыру монда бәрәкәт булачак. Һәм Абдуллах ибн Умар исемле бер сахаба, ул ашарга утырганда һәр вакыт үзенең бөтен өй әһелләрен чакыра иде, йорт әһелләрен. Үзенең туганнарын, балаларын, куллары булса кулларын, хезмәтчеләрен, хәтта ашарга утырганда бер кешедән тапмаса да, урамнан чакырып китерә иде берәр мохтаҗларны, мискиннәрне. Кер, әйдә минем белән бергә утырып аша дип чакыра иде. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, җыелып бергә ашау ул бәрәкәткә сәбәп була торган бер әйбер. Һәм шулай ук кеше белән бергә җыелганда кешеләр күп ашамыйлар. Шулай бит. Бер үзе генә утырганда берсен ашый, добавка сала, тегесен, монсын һәм башкасын үзенә күп иттереп тыгарга мөмкин. Вәләкин кеше белән бергә булса, әз генә булса да әдәп күренеше була, һәм кеше алдында авыз тутырып, корсакларын тутырып ашау аңа сәер булачак. Һәм шуңа күрә үз-үзен ул шушы границаларда, рамкаларда тотачак, һәм инде үзенә дә бик тә күркәм эш булачак. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, җыелырга. Тагын Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ашаганда шушы сосудка, шушы тәлинкәләргә, шушы чашкаларга, стаканнарга Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям өрергә тыйды. Өрмәгез дип әйтте. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, әгәр дә берәрегез су эчә калса, яки берәр нәрсә эчә калса, ул шушы эчә торган савытына өрмәсен дип әйтә. Һәм аны бүген табибларда исбатлый. Бүген кеше төшкерсә, йөткерсә, без күрми торган бик вак нечкә вируслар бар, бактериялар бар. Кеше авызын капламаса, әгәр дә салфетка белән булсынмы, кулъяулык белән булсынмы, әгәр дә капламаса, тирә-ягындагы кешеләргә чәчәчәк. Һәм шуңа күрә ризыкка өргәндә дә авызындагы булган шушы бактерияларын таратырга мөмкин. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әгәр дә безгә әйткән икән, без монда җәмәгать, аврачлар бит башкасын әйтә. Бит булай түгел, бит ансы нәрсә дип без җәмәгать үз-үзебезгә аклану эзләп утырырга тиеш түгелбез. Пәйгамбәрбез тыйган икән, димәк, моны эшләргә һәм кулланырга тиешле. Һәм шуңа күрә ризыкка өрергә ярамый дип әйтте Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шулай ук ашаганда ризыкка уртасына кереп, уртадан шушы теге саранланып, әшәкләнеп ашауны Пәйгамбәрбез тыйды. Ул беренчедән бик зур әдәпсезлек. Чөнки уртасыннан, тәмле җиреннән, зур җиреннән ашавың как будто сиңа гына кирәк. Как будто башкасына кирәк түгел. Бит алай түгел. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ла ю'мину ахадукум хатта юхибба ли ахиhi ма юхиббу ли нафсиhi." Берегез дә камил иман белән ышанмас, камил иманга килмәс ди, кардәшенә үзенә теләгәнне теләмәсә дип әйтә. Никто не уверует из вас полноценной верой, если не будет желать своему брату того же, чего и себе. Һәм ашаганда шушы уртасыннан үрелеп, һәм инде тәмле җирен эзләп үзеңә кабуың ул зур әдәпсезлек, һәм кардәшең алдында да ул зур күркәм булмаган бер эш булырга мөмкин. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, ашаган вакытта ди, ризыкка ди, ризыкның уртасына бәрәкәт төшә дип әйтә. Шуңа күрә кырыеннан ашагыз дип әйтә. Һәм уртасыннан ашамагыз ди. Ягъни бәрәкәте калсын, бәрәкәте саклансын дип әйтә. Уртасыннан кирип китеп, ризыкның бәрәкәтен югалтырга мөмкин дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы әдәпләр ул безнең тормышыбызга кагыла. Безнең ислам дине ул җәмәгать мәчет белән генә шикләнми. Намаз, ураза, закатлар белән генә бетми. Ислам дине безнең хәтта көн күреш хәлләребездә дә, йортларыбызда да, эшләребездә дә, ашаган җиребездә дә күренергә тиешле. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безне менә шушы әдәпләргә чакырырга теләде. Һәм соңгысы, мөхтәрәм җәмәгать, ашаган вакытта әз белән риза булырга. Ашаган вакытта күп итеп, тыгынып, курсагыңны тутырып, бөтен дөньяңны онытып ашау түгел, әз-әзләп ашарга һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткәнчә иктисад кылырга.
Ягъни проявлять умеренность в еде дип әйтте Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям хадисләрендә. Һәм шуңа менә бу мөхтәрәм җәмәгать шулай ук ислам әдәбе. Бер вакытны Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям янына бер кунак килә. Һәм ул кунак ул кафир була, ул мөселман булмый. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям ул кунак кафир булса да, ул аңа кунакчыллык күрсәтте. Посланник Аллаха проявил гостеприимство своему гостю, даже если он был неверующим. И это великий адаб. И это в самом деле, в самом себе содержит великий дагват к пути пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Һәм шуңа күрә кунак итте, моны һәм нәрсә дип әйтте? Барыгыз ди, фәлән сарыкны савыгыз дип әйтә, аның сөтен шушы кунакка эчертәм дип әйтә. Ул вакытта сыерлар әз булган иде, дөяләр әз булган, сарыклар күп булган һәм сарык сөтен эчкәннәр. Бүгенге көндә генә ул бик каты сирәк кенә, ләкин элек Пәйгамбәребез заманасында киң таралган булган. Сарыкны савыгыз да дип әйтә һәм сөтен эчертегез ди. Бу эчкән туймады. Пәйгамбәребез әйтә, тагын савыгыз, тагын эчертегез дип әйтә һәм шулай итеп сава 7 тапкыр саудырды сарыкны, 7 тапкыр моны эчертте. Һәм бу кеше эшкә шуннан соңна бу инде туктады, тукланды һәм күпмедер вакыт үткәч, инде икенче көн булгандыр инде ул, аннан соң алга таба вакыт булганнан соңмы Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям бу кешегә дәгъват кылып, бу кешене чакырып, бу кеше ислам динен кабул итә. Мөселман була. Һәм мөселман булганнан соң Пәйгамбәребез әйтә, кая кардәшебезгә ди, сарыкны савыгыз дип әйтә, сөт эчертәбез дигәч, Пәйгамбәребез кушканнан соң сарыкны савалар, сөт бирәләр, бер тапкыр эчә. Тагын саудыра Пәйгамбәребез алып килә, тегез әйтә, юк ди, керми бүтән дип әйтә. Эчә алмыйм бүтән дип әйтә, һәм шунда Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям моны күргәч, булай ди: "Ал-му'мину яшрабу фи ма'ин вахид, вал-кафиру яшрабу фи сам'ати ам'a." Мөмин кеше дип әйтә, бер генә эчә дип әйтә, бер генә эчә генә җыя ди. Мөмин булмаган, күферлектәге булган кеше, ул 7 эчәгесен тутыра дип әйтә ризык белән. Һәм менә монда җәмәгать, галимнәребез монда безгә әлбәттә зур гыйбрәт күрсәтәләр. Галимнәребез әйтә, кеше ди ашаганда биткән шикелле, бүтән булмаган шикелле тыгынып ашарга тиеш түгел ди. Ул ди гомумән безнең тормышыбызның максаты тәмле ашау түгел. Тәмле ашап, тәмле ичеп, матур итеп, йомшакта йоклау. Ул тормышның максаты түгел җәмәгать. Безнең ашавыбыз да, безнең ризыкларыбыз, ичемлекләребез, безнең торакларыбыз, алар барысы да безне Аллаһы Тәгаләгә якынайыр өчен безгә бирелгән. Бу дөньяда без кешелек буларак, Аллаһы Тәгаләнең куллары буларак үзебезнең вазифаларыбызны эшләр өчен бирелгән. И поэтому не нужно видеть цель существования жизни в том, что либо вкусно покушать, вкусно напиться и спать на приятном. Алай түгел, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм Пәйгамбәребез дә саллаллаху алейхи ва саллям мөмин кешегә әз җитә ди. Кафир кеше ди 7 эчәгесен тутыра дип әйтә. Мөминесе берсен генә тутыра һәм шуның белән канәгать ди. Һәм Пәйгамбәребез дә саллаллаху алейхи ва саллям ашаганда ул бөтен эчәкләрен тутырып, бөтен карнын тутырып ашамады. Ашаганда да сул аягы өстенә утырды, уң аягын күтәреп куя иде. Ни өчен? Ашказанына басып, ашказанын тыгып, басым ясап, ризык күп ашалмасын, күп кермәсен дигән ният белән Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям шулай ашады. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә барыбызның да ризыкларыбызны, ичемлекләребезне хәлал кылсын. Аллаһы Тәгалә барыбызга да хәлал кәсепләр белән генә тукланырга насыйп итсен. Һәм Аллаһы Тәгалә ашаган ризыкларыбызны, ичкән ичемлекләребезне Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтенә якынайыр өчен бер сәбәп итеп кылса иде. Амин. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.